Sağolun muhterem gaziz kardeşler, siz Manzara informasyon müzikal tapşırığın qaraysiz. Көңіл жылысы бір қашанда артық болмай, ол бұл тұрмышта яшарға күш бере, ауырлықларыны жеңерге ярдәм ите. Бүгінгі күн хайырлы болсын, шушы күн барығызға да көңіл жылысы, иман байлығы, тән сихатлығы, ерегімізге михрбан шәфқат алып келсін. Татар дегенде Қойым Насыры күзаллана. Қойым Насыры дегенде менә шундай татар күзаллана. Хөрмәтле җәмәгать, бүген без аралашу кагыйдәләре турында сөйләшербез. Biz Урам Экстрим паркында. Бүгін біз сіздің білен тағы бір экстремаль спорт білен танышашақпыз. Ол да болса BMX. Кеттік. Республикабызның Чүпрәле районы Кіші Шынлы ауылы Кіші Шынлы елғасы бойында орнашқан. Бір фараз бойынша ауыл Идел бойы Бұлғар дәулеті шырында. Икенче фараз бойынша Қозан ханлығы шырында негізлене. Үшінші фараз бойынша хәзіргі ауыл территориясы жерлері 17-ші ез ахыры, 18-ші ез башында емышлы татарларға бөліп берілі. Бай тарихлы ауылда бізнікілерді болып қайтты. Şunысы da mühim, Төбәк Нурани Шарафаевлы Бусубаев өзінің бик мул мәгълүматлы, бай мәгълүматлы хезмәтләрендә Чүпрәленең тулы тарихын аңлатып язып чыкты кебек. Чүпрәленең үзе генә түгел, Тулайым районының авыллары да анда шактый киң яктыртыла. Чүпрәле районының Шынлы елгасы ярларына таралып урнашкан Кече Шынлы авылы. Мал-туар утлар өчен иркен болыны, уңдырышлы кырлары, калкулыклары бар да сине ниндидер бер сабыр халәттә каршылый. Табигате тизик мотор йортларыннан тыш, җирлеккә килүгә игътибарыбызны һәр хуҗалыкта диярлек курчак исеман җинак кына эшләп куелган кырылмалар җәлеп итте. Бу халык телендәгечә әйтсәк, шибен ызбасы, ягъни җәйге йорт икән. Her hocalıkta mine yanğıdan tüzügen yurtlarda gına alarsa bulmazka mortinde. Bizim mine elektrede var idi ol, anan indi mine bu yerini yanırtkandan sen özü de yasap koyduk. Çünkü anda miçimiz var bizden, elektrik Tatar halkının sağlığına tırgan. Anda hitipi sal, hitanda kazanında suyun kaynat, suyununda azık tilip pişirip ola. Kışlıkta yağıp tırıp da ola. Ne için anı jeygi yurt dip atağanlar, hem ne için salganlar elek? Ol kübrek jey için dip yasalgan. Çünkü kışkırt alganında üstürgen primerden çebişler üstreydiginde halkını bile. Elekiki ızbalar salkın tırsın için, bunda indi çebinler nige ızbaga ütmezden, jeyge çıkasın anda rahatlanıp yaşaysın. Aşağı içi bitinli şuldu küçük ızbada var aydı. İçinde qarayız mı? Eylegeç, kiregeç, eylegeç. Rahmet eylegeç. Mene miçi bu indi hazırki vakitte miçler yasaldı mene çibiş tırlık pişirir için aslandım turayını bozbalar hazır. Çibişlerge pişirip mene onda kazan uçağı mene onda etçiler sığarlı kazan oturan şunda pişirip tırlık veririz başında. Her yurtta diyerlik var. Her yurtta diyerlik bu bizden tradisyonlu. Кече Шынлының халкы алар сине я беренче караштан ук үз итеп аралаша, кабул итә, я артык ачылып китмәгенә хәл әхвал белеше белән шикләнә. Безнең иҗат төркемен бик көтеп алганнар биредә. Мондагы кебек эшчән халык, мондагы кебек уңган булган халык башка авылларда бармы икән ул. Мондагы матурлык, аннан соң моның бит Шынлының үзенең тарихына гына күз салсаң да, Пугачев династиясы диләр. Менә исең китәрлек көчле халык монда. Крәшчеләр авылы бу. 40 еллап Сабантуй батырларында Кече Шынлының егетләре бөтен авырлык үлчәүләрендә үзләрен пәһлеваннар дип таныткан кешеләр. Аның матур гылдыр кизләүләре, аның матур мәктәбе, аның матур тарихи шәхесләре. Бу менә гади авыл мәктәбе фән дөньясына 6 профессор биргән һәм 15ләп спорт мастеры тәрбияләгән мәктәп. Авыл бик зур булганга аны түбән оч, урталык, югары оч, аргы һәм бирге якларга бүлеп йөртәләр. Исеменә килгәндә, аның кайдан килеп чыгуы турында халык телендә берничә риваят йөри. Шынлы, чин, сон, дәрәҗә дигән сүздән килеп чыккан дигән фикер дә бар. Янәсе бу җирләр шинлы кешегә бирелгән булган. Шуннан шинлы, шынлы атамасы килеп чыккан. Шулай ук Шынлы инеше исеменнән алынган дигән фикер дә яши. Инеш исеме Казан ханлыгы чыры чыганакларында ук очрый. Берничә вариант бар. Ләкин минем уйлавымча, дөресрәк инде 17нче гасырның 2нче яртысы булырга тиеш. Шул вакытта килеп утырганнар беренче бабайларыбыз.
Бар вариант тагын Казан ханлыгы чорына да карый килеп чыгышы дип. Ләкин дөресрәк булыр. Именно формулаша авыл буларак 17-нче гасырның 2нче яртысы. Тарихи истәлекле урыннарны барласак, авылның бер басуын Пугачев кыры дип атыйлар. Пугачев кыры хәзергесе вакытта да аның истәлекләре саклана алар турында һәм 1906 елда аклар белән сугышта читләтеп калмаган Кече Чынлы авылын. Аклар белән сугыш вакытында иң аяныч сугышлар булган монда. Пугачев чируе вакытында 54 көн буе 1774 елда июль айында, июль-август айларында 54 көн буена Пугачев чируе менә шунда тукталыш ясаган. Авылның хәләтен якыннан беләсен килсә, халкы белән аралаш диләр. Biz de iki abzını ışıratıp, gapleşip aldık. Hocalarımız eyvet, bir yaşalı bana bizim Barış Abbağımız, hocamız, Allah'a şeker, direkt de bizim avul gibi, avul yük önemindeyim hocalık. Bütün yoktan Allah'a şeker alacağım. Ben kolkuzda şoför bulup işledim 40 yıl, 47 yıl böyle. 40 yıl hizmet stajıyla pensiyaga çıktım. Pensiyaga çıkastan mescitke yeri başladım. Ondan sonra dini yolga bastım. Ben de şulay dini yolga kirip gittim. Hazır mescitke yeriyim. Haligizni bilip turalar mısın? Bileler, rahmet, yardım ederler. Kürgen sayın bizim bile iseneşeler. Kişi Şınlı. Barlasan, әлі biride kuzgatılmagan küpme istelikler, hatireler, barısında bir ışraşuda uq silya bitirmik. İkinci görüşülerge sağınıp gelir için kalsınalar. Кече Чынлы авылының тарихы белән таныштык, хәзер Чүпрәле районының мәдәнияте, гырыф-гадәтләре белән дә танышык. Шул районнан килгән кунакларыбыз белән сөйләшәбез. Галия Абдулганиева, Чүпрәле районы мәдәният йортының сәнгать җитәкчесе һәм Гөлназ Җаббарова, Чүпрәле туган якны өйрәнү музее директоры. Исәнмез. Исәнмесез. Хәерле иртә, хөрмәтле тамашачылар. Без республиканың иң ерак көньяк-көнбатыш районында урнашкан җирлектән сезгә күп кайнар сәламнар алып килдек. Сәламнәрне кабул иттек. Бу көннәрдә менә сезнең район шәһәребездә, Казаныбызда бик зур чара үткәрә. Менә шул чара турында да сөйләшеп китик әле. Кайларда була ул, ничегрәк үтәчәк? Шуннан да 14 сентябрь көнне Мәскәү мәдәни үзәгендә безнең районның халыкларының милли мәдәни мирасына бай булган программа тәкъдим итәчәкбез сезгә. Анда инде 16 сәгатьтән безнең шәхси эшмәкәрләрнең үзләренең сәүдә нокталары башлап җибәрә үзенең эшен. 17 сәгатьтә инде кунакларны без сәнгать, үзешчән сәнгать коллективлар белән каршы алачакбыз. Монда инде бик күп мотор чаралар күрсәтеләчәк, төрле юлалар күрсәтеләчәк, кыз урлау, кичке уен, балага исем кушу. Шулай мәйданчыкларда төрле күргәзмәләр, театр мәйданчыклары эшләячәк, мастер-класслар. Subhanallah. Һәм әлбәттә инде шәхесләрне дә барлыйбыздыр, Галия, шулай бит? Шәхесләр, безнең районнан чыккан шәхесләрнең күргәзмәләре була, аларның китап күргәзмәләре була. Аннан соң безнең Чүпрәленең тегелгән картысы булачак. Бу картага безнең тегүчеләребез үзләренең җылыларын куеп, матур итеп әзерләделәр. Шуны без инде күрсәтәчәкбез. Ренат Абитажетдинов мәйданның ортасында булырды, Уильям ул бит инде районның горурлыгы, бик шушындый зур шәхсебез. Әлбәттә, һәм аның кебекләре әле аз түгел. Бик күпләгән китаплар күргәзмәсе, шулай ук шагыйрьләребез, язучыларыбызның да китаплары булачак, күргәзмәләре булачак. Гырыф-гадәтләр дидегез, кызыл урлау дидегез. Менә әлеге гадәтләрне сез сәхнәләштереп күрсәтәсезме? Алар бүгенге көнгә кадәр сакланмагандыр. Сакланган, әле дә бар ул гадәтләр, һәм без аны күрсәтәчәкбез, сәхнәләштереп, урамда, кичке уен барышында безнең егетләребез шушында бер кызны урлаячаклар. Моны инде төрләй күреп булачак. Килегез, чакырып калабыз. Музейның мирасы яктыртылуы ни дәрәҗәдә була? Нидер күргәзмәләр оештырасызмы? Оештырачакбыз. Видео ашап Чүпрәленең бай тарихы. Бай тарихын күрсәтәчәкбез, Чүпрәленең достиженияларын күрсәтәчәкбез. Казанышларын күрсәтәчәкбез. Шулай да башка районнардан Чүпрәле нәрсәсе белән аерылып тора? Менә сез безгә алып килгәнсез тәмле чәйләр, бавырсак, менә милли ризыклар беләнме, шул гырыф-гадәтләр беләнме? Шуннан да милли ризыкларда безнең күргәзмәләрдә булачак, һәм аны дегустацияләп
татып карауда булачак. Анда инде безнең именно безнең районга гына хас милли ризыклар булачак, Мишәр халкына гына. Ул инде безнең балан бәлеше, аннары соң тура, сулы кисәле, кеке шәйе тура, Чуаш милли ризыгыннан шыртан булачак, хуплу, хоран кукли дигән ризыклар булачак, аларны татып карарга була. Берстән дә сездә бит әле Чуаш халкы да шактый гына күп яши, алар белән дуслык та, чагылыш табадыр дип уйлыйм программада да. Әлбәттә, без урамнан ук халыкны татар, Чуаш, ике милләт арасында булган дуслык белән башлап, фольклор күренеше белән башлаячакбыз. Һәм йолаларыбызны күрсәткән вакытта да Чуаш йоласында күрсәтәбез, балага исем кушу йоласы булачак. Шактый гына кызык икән. Без бердәм халык, шуңа күрә шушы программада без бердәмлелекне күрсәтәчәкбез Алла бирсә. Монда чара әле беренче тапкыр үтәме, сезнең килгәнегез бар име, якташлар белән очрашканыгыз бар име? Якташлар белән очрашулар булып тора, кызырлар булып тора. Мондый творческий концерт инде 91 елда инде булган безнең район шулай ук концерт күрсәткән булган Казанга килеп. Бу бит инде бик зур чара, монда теге җаваплылык та зур. Башка районнарны карап, аларның иҗатына күз салып, аларның ничек эшләгәннәре белән кызыксынасыздыр? Кызыксынабыз, әлбәттә, бу бит инде үсеш, үз өстендә эшләү, каядыр ниндидер яңалык күрү, бик кызыклы, мавыктыргыч, үз өстендә эшләүне аңлатайын. Безгә бик кирәкле әйбер бу. Мондай конкурслар күбрәк булса иде. Шуңашып калабыз. Районда үзешчән коллективлар күпме, нәрсәләр бар? Үзешчән коллективлар бик күп. Һәрбер авылда үзләренең коллективлары бар. Шулай ук мәдәният йортында, үзебездә район мәдәният йортында да бик күп. Безнең халык исемнәре алган коллективлар бик күп. Шуларның 14-сен генә алып киләләбез Казанга. 14 коллектив татар, Чуаш, Мишәр коллективлары барысы да сәхнәдә үзләренең осталыкларын күрсәтәчәк. Әмма районны билгеләп тора торган ниндидер бер мәдәни чара була. Менә сезнең районда ниндиләр үтә? Мунчали укуларын беләбез инде. Мунчали укулары була, әлбәттә, ел сайын кабатлана инде ул. Аннан соң безнең Троицкие напевы дигән чара бар, урыслар культурасында. Сабан туйлар, ага туйлар, аннан соң бал ярминкәләре. Бал ярминкәләре безгә генә хас инде ул, бездә генә үтә торган. Әле монда минем уйлавымча Чүпрәленең үз җирлегеннән генә түгел, күрше, тирә, Ульян якларыннан да шактый күп кешеләр кайтыр дип уйлыйм, килерләр, кунаклар, чөнки сезнең халыгында да яши бит. Якташларыбыз бөтен дөнья буйлап таралган, килсеннәр иде, күрсеннәр иде, безнең культурабызны, безнең мәдәниятны яратучыларны көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт. Шактый гына кызыклы чара булырга шап тора, исән сау башкарырга. Рәхмәт сезгә. Исән сау гына булыгыз. Без дәвам иттерәбез. Кыз рәссамнар өчен берсеннән-берсе карап тоймаслык картиналар язу мөмкинлеген тудыра. Кызгы табигатьнең гүзәл мизгелләрен, аның кешеләр күңеленә тәэсирен, кызгы муллыкка рәхмәт хисләрен белдереп, бик күп шигырьләр, хикәяләр языла. Без исә сезгә матур видеоязмалар төшереп күрсәтәбез. Махсус хәрби операция зонасында иратларыбыз, безнең киләчәгебез күп еллар элек ата-бабаларыбыз яулаган ирегебез өчен көрәшә. Тапшыруыбызда Россия геройлары, гомерләре бәрабәренә җиңүне якынайтучы Татарстан егетләре хакында сөйлибез. Алар турындагы хәтер халык йөрәгендә мәңге сакланыр. Андрей Андреевич Соколовский. Хәрби дәрәҗәсе гвардия сержанты, вазифасы махсус хәрби төркемнең өлкән разведчигы. Махсус хәрби операциягә кадәр Андрей Соколовский Сүрия, Таҗикстандагы гадәттән тыш хәл шартларында хәрби бурычын үти. 2022 елның февраленнән Украинада махсус хәрби операциядә катнаша. 2022 елның 29 майында яшерен хәрби бурычын үтәгәндә Яровая торак пунктында һәлак була.
Россия президенты Владимир Путинның қарары белән Андрей Соколовскийга Россия геройы исеме бирелде. Без каһарманнарыбыз белән горурланабыз. Елның 256 көнне аяк бастык. Бүген халыкара шоколад көне. Шоколадны яратмаган кеше бик сирәктер ул. Ул бит бәхет гормоны серотонин бүләк итә. Шоколад белән чәй эчү тамак авыртуын да бетерә. Шоколад яратучыларны бәйрәм белән. Ләкин шоколадны көп ашасаң, ул семертергә дә мөмкин, шуңа күрә чамасын онытмаска кирәк. Истәлекле даталар календарына тукталсак, анда ниләр күрербез икән? 1800 елның 13 сентябрендә Россия империясында беренче татар типографиясы ачыла. Ул отставкадагы поручик Габделгазиз Бурашев акчасына оештырыла. 1829 елдан алып Казан университеты типографиясы составына керә. 1857 елның бу көнендә солдат хезмәтеннән азат ителгәннән соң, хәзерге Казакъстан өлкәсенең Новопетровск ныгытмасыннан Петербургка кайтышлый Украин шагыйре Тарас Шевченко Казанга кирип чыга. Көндәлегенә ул Казан шәһәре Мәскәүнең бер почмагы сыман, хәтта Сөембикә манарасы да Сухарев манарасының бер туган апасы кебек тоелды. Ә Кремльгә алып бара торган зур урам Нева проспектына охшаш дип билгеләп куйган. 13 сентябрь 1900 ел. Казанда авыруларны кабул итү өчен Арча кырында, хәзерге Толстой урамында университет клиникалары ачыла. Авыруларны хирургия һәм балалар клиникаларында кабул итә башлыйлар. 1937 елның 13 сентябрендә Мөслим районындагы Кайынсас авылы янына метеорит килеп төшә. Ул Татарстан территориясендә табылган иң зур галәм күчтәнәче була. Метеоритның гомуми авырлыгы 210 килограммнан артык. Хәзерге вакытта ул КФУның геология музеенда саклана. 1960 елда бу көнне Татарстан АСР Министрлар Советының 21 карары нигезендә Ушкова йорты җирле әһәмияттәге архитектура һәйкәле буларак саклауга куела. Россия Федерациясы президентының 1995 елның 20 февралендәге 176 номерлы указы белән әлеге бина федераль әһәмияттәге шәһәр төзелеше һәм архитектура һәйкәле дип таныла. Ушкова йорты 20 гасыр башында эклектик стильдә үзгәртеп корылган бина. Казан үзәгенең якты истәлекле урыны. Бүгенге көндә ул Милли китапханә филиалы. 2019 елның 13 сентябрендә Казанда архитектура өлкәсендәге казанышлар өчен Ага хан премиясын тапшыру тантанасы узды. Ул республикада җәмәгать урыннарын төзекләндерү проекты өчен бирелә. Премияны аңа нигез салучы принц Кәрим Ага хан 4-нче тапшыра. Әлеге конкурс 1977 елдан бирле үткәрелеп килә. Әмма шушы вакыт аралыгында Россия проекты финалга чыккан бердән-бер проект санала. Кунакханәбезгә рәхим итегез. Студиябездә кунакта Кайым Насиринең Казандагы әдәби музей җитәкчесе, филология фәннәре кандидаты Раушания Фаил кызы Шәфиуллина. Хәерле көн исәнсез. Хәерле көн. Ни хәлләрегез бар? Менә музей, ниндирәк яңалыклар музейда? Әлхәмдулиллах. Исәнлек, Аллага шөкер, музейда хәрәкәттә. Бүгенге көнгә хәтле үзенең нәүбәттә куелган максатларын үтәп килде һәм үтәп килер дә, Алла бирсә киләчәктә. Соңгы вакыйгаларыбызның берсе ул әлбәттә Кайым Насыйри шәхсе белән бәйле. Безнең һәрбер үткәргән кичәбез Кайым Насыйри шәхсе, аның эшчәнлеге белән бәйле. Һәм дә инде 25 августта без Кайым Насыйриның хәтер көнен үткәрдек. Ул нәүбәттә ел саен үткәрелә. Кайым Насыйрины искә алу, аның фәнни эшчәнлеге турында, иҗтимагый эшчәнлеге турында җыелып, сәнгать әһелләре белән, каләм әһелләре белән, галимнәр белән һәм гомумән Кайым Насыйрины истә тотып уллаган шәхесләр белән, хәтта таныш булмаганнарга таныштырыр өчен андый очрашуларны, кичәләрне һәм истәлекле көннәрен без үткәрәбез. Гадәттә, мондый көндә без Кайым Насыйриның зияратына, каберлегенә сәяхәт итәбез, дуга кылына. Һәм инде алга таба музейга кайтып, түгәрәк өстәл шартлары рәвештә әйткәндә, түгәрәк өстәл янында очрашу, аралашу. Бу ел инде без бүләк буларак татар телендә матур иттереп экскурсия тәкъдим иттек. Һәм дә инде фикер алышу, искә алу, туганнары белән
аралашу. Шул рәвешле менә бүгенге елда соңгы вакыйгабыз ана шундай шул рәвешле үтте дияргә кирәк. Менә каршыбызда бик матур күркәм китаплар. Булар Каюм бабайның фәнни гыйльми хезмәтләридер дип аңлыйм. Бераз тукталып узыйк. Мөгъҗиза буларак дип әйтимме, дөньялыкның үзенең бер сере буларак дип әйтимме, әлеге китап кулъязма рәвешендә 130 ел үзенең дөньяга булган матбагага чыгасы вакытын көтеп ятты. Кулъязма рәвешендә ул китапханә киштәләрендә булды. Без аны белмәдек, күрмәдек диярлек, чөнки аңлашыла, китап ул Коръән гыйлеменә багышланган, ислам гыйлеме өлкәсендә бик югары бәя алырлык бу хезмәт, Мифтахул Коръән дип атала, ягъни Коръән ачкычы дигән сүз. Бу Коръәннең, изге Коръәннең гыйбарәләренең сүзлеге. Биредә 2000-нән артык гыйбарә тупланган, һәм Каюм Насри аларны алфавит тәртибендә тәкъдим итә, һәм билгеле рәвештә ул вакытта укучыга аңлаешлы булсын өчен ул аны Коръән, аерым Коръән басмасы белән бәйләп бирә, ягъни бу Казан басмаларының берсе 62-нче елда басылган басма. Менә китапны өйрәнгән вакытта, китапны эзләгән вакытта үзенә күрә бер мөгъҗизалар да булды. Әлеге Коръән басмасы, 62-нче елгы Коръән басмасы, ул үз вакытында Готбольд китапханәсендә сакланган һәм Готбольдның куллары белән язылган аерым хәтта билгеләр бар. Нигә өчен шулай дип бирә? Мифтахул Коръәнне шушы Коръән басмасына бәйле рәвештә бирә, чөнки үз вакытта Коръән сүрәләре һәм Коръән аятлары номерлары сугылмаган була. Һәм Каюм Насри яңалык буларак басма Коръәнне кулланучы галим буларак шушы Коръәннең сәхифәләренең номерларын куя. Шул сәхифәләрнең номерлары буенча гыйбарәләрне табырга мөмкин була. Рушания ханым, Каюм Насриның балаларга атап язган үгет нәсихәтләрдә бик күп бит. Менә сезнең музейда балаларга нинди булса чаралар оештырыламы балалар өчен? Балаларга багышланган аерым чаралар шулай ук Каюм Насриның фәнни эшчәнлеге белән бәйле һәм гомумән дөньялыктагы эшчәнлек белән бәйле. Гади генә, мәсәлән, иң кичкенә яшьтәге балалар өчен Каюм Насри, Каюм хәзрәт әкиятләре бар безнең шундый тапшыру эшләнә. Аннан соң Каурый каләм, Тылсымлы каләм дигән аерым бер чара буларак үткәрәбез. Ягъни гарәп графикасы белән таныштыру, аның мөгъҗизасын күрсәтү, күпме шәрехләп карау, чөнки Каюм Насри ул үзе хатат була. Гаҗәеп оста хатат була, рассам дәрәҗәсендә хатат була. Аның бабасы да, әтисе дә күп санлы китаплар үз вакытында күчергәннәр. Алар аның туган авылында да, Шырданда да таралган була. Хәтта гыйлем үзәге булган Каргалы мәдрәсәсендә дә ул китаплар кулланыла. Бабасының китапларын әйтик, мәсәлән, Каюм Насри үзе Сагыйд бистәсенә Каргалыга сәяхәт иткән вакытта билгеләп үтә. Минем бабамның китапларын кулланалар икән дип үзенең аның истәлегендә сәяхәтнамәсендә бу аерым язылып киткән. Ягъни Тылсымлы каләм безнең шундый аерым бер чара үткәрелә, һәм дә шифалы үләннәр дигән чара бар, чөнки Каюм Насри ул үзе табигатьне бик яраткан, шифалы үләннәрнең дәвасын, шифасын өйрәнгән. 2 китап бар, 2 медицина дәрәҗәсендәге, медицина китаплары дәрәҗәсендәге, медицина трактатлары дәрәҗәсендәге эчтәлекле, бай бүгенге көндә дә кулланырлык аның китабы бар, шифалы үләннәргә багышланган 2 китабы бар, шифалы үләннәргә багышланган. Менә шул шифалы үләннәр белән таныштыру, чөнки музейның янында гаҗәеп матур бакча. Сез капкасын ачып керәсез, сез бөтенләй бер мөгъҗизалы, серле дөньяга эләгәсез музейның капкасын ачып керергә. Ул 19-нчы гасырда, ул матур бакчада, аны хәтер бакчасы дип әйтәбез. Үз вакытында музейга нигез салучы беренче директор Раушания Салиховна Хөснетдинова бу бакчага нигез сала. Бик зур рәхмәт аңа. Һәм шушы традицияны без фидакарларча дип әйтик, тырышып дәвам итәбез. Бу проектларны яшьләр кызыксынып карарлар, өйрәнерләр дип уйлыйбыз. Һәм әлбәттә тагын бер сорау, Рушания ханым, менә чыннан да бакча турында әйттегез. Бинаның үзе дә шулай. Музей эченә килеп кергәч, ниндидер бер рәхәтлек, ниндидер бер яхшы энергетика тоясың. Үзегез менә шул хакта ниләр әйтер идегез? Бу хакта, хөрмәтле тамашачылар, сез экраннарда күренгән QR-кодлар аша кирип социаль челтәрләрдән белә аласыз. Рушания ханым белән саубуллашабыз, аңа иҗади уңышлар һәм сөенечләр теләп алабыз. Исән-имин генә булыгыз. Һәм әлбәттә, Каюм Насриның хәтер көнендә, август азагында үткәрелгән чарадан хезмәттәшебез Әдилә Сәфәрова репортажы. Галим этнограф, мәгърифәтче, 40-тан артык фәнни эш авторы.
татар халкының тарихын, гореф-гадәтләрен туплаган шәхес. Габделкаюм Гаддин Насыр улы Насыровның вафатына быел 121 ел. Шул уңайдан Каюм Насыри музейында татар зыялылары, дин әһелләре очрашып аны искә алды. Татар дигәндә Каюм Насыри күз алдына. Каюм Насыри дигәндә менә шундый нигә татар күз алдына. Шуннан да бөек затыбыз. Һәм менә безнең шунысы инде әле тиешенчә игътибар булмаса да, шулай да Каюм Насыри әле безнең татарның менә шундый яшәешенең үзәгендә тора. Менә бик матур музей эшли. Музейны әле мине бунда шактый булган юк. Әле менә карап чыктым, бик бай. Менә бик файдалы чара. Менә бер яңа инде Каюм Насырины хәтергә төшерү. Һәм менә бүген бер төркем татар зыялылары дин әһелләре җыелып зиратка аның каберенә барып дуга кылдык. Каюм Насыри хәришен бисмилладан башлый торган була. Музейдагы очрашуда да Ильяс Халиков башкаруында борынгы мөнәҗәтләр яңгырады. Раббым Аллам диде Муса, миңа җәннәт булыр микән? Сиңа җәннәт булыр Муса. Туганнарың разый булса. Каюм Насыри музей директоры Рушания Шафигулина татар мәгърифәтчесенең мирасы бүген дә яшәвен искә алды. Аның гореф-гадәтләре, юлаулары әле дә безнең белән. Киләчәк буында Каюм Насыри исемен белсен иде диде ул. Әдәбият галиме Хатип Миңнегуловның да яңа гына дөнья күргән китабы Каюм Насыри хезмәтләренә таянып чыгарылган. Ул аны бу истәлекле көнне музейга бүләк итеп алып килгән. Менә кичәгенә басылып чыкты, ул рус телендә татарский литература и восточный классика дилгән. Һәм бу китапта безнең татарның теге рухи мирасы, аның көнчыгыш әдәбиятлар белән бәйләнешләре, бигрәк тә гарәп, фарсы, төрки әдәбиятлары белән. Һәм аннан соң менә шушында бездә эшләгән кешеләр, буларда монда Каюм Насыри хезмәтләренә дә нык таяныла. Һәм инде менә мин уйлыйм, Каюм Насыри чарасында бу китапның чыгуы ул инде бер үзенә күрә бер вакыйга. Очрашуда Каюм Насыриның энесе Габделкабиның оныгчыгы Илдар Бариев, Кече Шырдан авылыннан авылдашы Асия Гыбайдуллина да катнашты. Ул галимгә багышлап үткәрелгән күп кенә чараларга үз өлешен кертә. Кече Шырданны саклап калу үстерүдә аның роле гаять зур. Бүген исә ул авыл турындагы истәлекләре белән бүлеште. Каюм Насырига багышлау ул идеясе 10 ел элек килде. Чөнки авыл Каюм Насыриның тудырган, авыл үстергән, авыл битеп бара. Бу дөрес нәрсә түгел. Без яшәгән вакытта, әгәр дә моңар игътибар булмаса, ничек итеп башка буыннарга авылны калдырырга кирәк. Авылны калдырырга кирәк. Авылның тарихы бик зур. Бик борынгы авыл, 8 еллык тарихы бар. Каюм Насыриның яшәгән йорты дип әйтик, соңында яшәгән бакчалары һәм менә умарталары. Каюм Насыри үзенең язмаларында 40-тан да артык булмады дип әйтә умарталарына. Зур гына территория аларның. Хәзер бу урында Каюм Насыри иген аларның торган урыннарын саклап тора тарихи кые. Ул кыйны Каюм Насыри Насыровлар гаиләсе шул ук вакытта Каюм Насыри да карап торган, казыган кые. Менә бу елга без хәзер быел монда плотина ясадык. Ул безнең халкыбызга 100 елдан да кимрәк хезмәт итмәс. Авылда кеше әзәйде, ләкин яшьләр үз туган ягына кызыгып кайтырлык итеп, тарихи йортыбызны кайгыртып яшик ди Асия ханым. Әйе, татар халкына зур мирас калдырган шәхесләребез хөрмәткә лаек. Алар онытылмаска тиеш. Моны аңлаучылар, тарихыбызга, мәдәниятебезгә битараф булмаучылар бар. Шунысы сөендерә. 17 сентябрьдә Казанда татар яшьләре көннәре узачак. Форум быел 33-нче тапкыр үткәрелә. Татар яшьләре көннәрендә остаханәләр, бию, вокал, татар теле, татар мәдәнияте, гореф-гадәтләр буенча дәресләр үтә. Инде милләттәшләребез тормышында тагын ниндирәк яңалыклар бар? Булар хакында гадәттәгечә Дәрья сәхифәсендә Ләйсән Гайнуллина сөйләп үтәр. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Магнитогорск ягындагы авылда, дөресрәге урманда туган якны өйрәнү музее эшли, аны Клара Абдуллина оештырган. Ул 41 ел мәктәптә эшләгән. Балаларга белем биреп, туган илгә мәхәббәт, тарихка хөрмәт тәрбияләгән. РСФСРның халык мәгарифе отличнигы, хезмәт ветераны. Гасырлар буе үскән 11 карагачны үз карамагына алган һәм аларны күрергә килгән сәяхәтчеләр өчен шунда ук музей булдырган. Экскурсиядә үз хәбәрчәребездә булып кайтты. Сүз Гөлдар Хафизовага.
Наиля Салих кызы Петропавловск халкына яхшы таныш. Аның куллары белән кемнең генә киемнәре тегелмәгән. Бар күңел белән күз нурларын түгеп, Наиля ханым байтак еллар дәвамында үз халкына хезмәт иткән. Ә бит кечкенә кыз балачактан тегүче булырмын дип хыялланмаган да. Тик шулай да 13-14 яшьләр тирәсендә 8 класста укыганда үзенә күлмәкләр һәм зур гаиләсендә апаларына курчаклар тегеп чаклары булган. Семья была большая, кукол не было, жили очень тяжело. Гаиләбез зур, курчаклар юк иде. Барысы да авыр тормышта яшәде. Без курчакларның пластик башларын сатып алып, аларга тән, куллар, аяклар һәм күлмәкләр тектек. Үзем өчен беренче күлмәгемне 8-нче сыйныфны тәмамлагач теккән идем. Мәктәп директоры һәркемгә гайди күлмәкләр кияргә кушты. Әни миңа ситсы тукыма сатып алды һәм мин үземә, сеңелемә чыгарылыш кичәсенә күлмәкләр тектем. Мин аларны хәтта хәзер дә хәтерлим. Ак күлмәк, анда кечкенә генә чәчәкләр. 8-нче сыйныфтан соң ул тегүче укучысы булып кием тегү фабрикасына урнаша. Тәҗрибә туплап Шымкент шәһәренә закройщик курсларына китә. Белгечлек алгач заказлар кабул итә башлый. Аннары яшьлегенең иң матур чорында кияүгә чыгып, Җидепулат шәһәрендә техникумга укырга керә. Бирегә кайткач, Наиля ханым җирле фабрикадагы лабораториядә киемнең баш конструкторы булып эшли. Институтны тәмамлагач заказлар кабул итүне дәвам итә. 1996 елдан эшмәкәр булып, ателье бинасында үз эшен башлап җибәрә. Һәм быел инде 59 ел ничек ул үзен тегү белән бәйләгән. Бер вакыт милли костюм тегүгә дә мәхәббәт барлыкка килә. И вот где-то с 2003-2004 года уже пошли заказы, заявки на самодеятельность. Стали 2003-2004 еллардан башлап милли костюмнарга заказлар килә башлады. Матур костюм ясау өчен бизәкләр кирәк иде. Алар безнең шәһәрдә булмаганлыктан миңа Кытайга һәм Гарәп әмирлекләренә барырга, тукымалар һәм бизәкләр алырга туры килде. Җирле татар үзәгенә килгәч эш бик күп булды. Чөнки милли костюмнарга балаларны да, өлкәннәрне дә киендергә кирәк иде, дип сөйли Наиля ханым. Ә бу эш өчен илһамны ул үзенең тарихи ватанында эзләгән. Для того, чтобы что-то понять, изучить, я поехал в Казань. Мин Казанга беренче Сабан туйга бардым. Милли костюмнарда булган кызлар төркемен күреп, алар белән фото сүрәткә төшәргә булдым. Шуннан соң мин Камал театрында булдым һәм анда артистларның нинди милли киемдә чыгыш ясауларын карадым. Һәм менә шулай әкренләп кенә мин милли образ тудырдым. Еллар уза бара һәм яңа милли костюмнар да барлыкка килә. Вот в этом году мы шили костюмы для ансамбля. Вот они будут выступать на Сабантуе. Это новые костюмы. Здесь натуральная вышивка гладевая, отделка шикарная. Быел без ансамбль өчен яңа костюмнар тектек. Монда барысы да кул белән чигелгән. Без элеккеге кебек түбәтәйләр, колфаклар ясадык. Һәм бу юлы әдәбиятны өйрәнгәч, мин олы хатын-кызлар өчен түбәтәйнең яңа формасын ясарга булдым. Җирле дуслык татар-башкорт үзәге вәкилләре Наиля Салих кызына аның эше өчен бик рәхмәтле. Татар халкы, Петропавл халкы бик матур булсын дип, бик шибәр булсын дип тырыша инде. Без шунага, анага риза инде. Инде бәрсе халык киенгәч инде, без дә матур киенергә тиеш. Шул анага инде без телибез сәламәтлек, шулай безне куандырсын, шулай безгә костюмнар тиксен, инде Алла безгә акча бирсен. Шул бәрсе же костюмнар акча сорый. Шул телибез инде. Инде безнең шулай кызлар да, яшь балалар, зурлар да, апалар да шулай матур итеп, Сабантуйда шул костюмларны киеп, сәхнәне үзгәртеп, ягартып, шатландырсыннар, куандырсыннар безнең кунакларны. Без дә Наиля ханымга аның эшендә иҗади уңышлар һәм үзенә корыштай ныклы сәламәтлек телибез. Тегүчеләр булмаса, без матур күлмәкләр кия алыр идек микән? Тегүче җәмгыятькә кирәкле һөнәрләрнең берсе ул. Киләсе сюжетыбыз герое гомеренең 59 елын тегүче һөнәренә багышлаган. Төньяк Казакъстанның Петропавл шәһәрендә яшәүче Наиля Самигуллина белән хәбәрчебез Әдилә Төхватова очрашты. Үзе яшәгән Кужан авылыннан 3 чакрым ераклыкта, урманда Клара Абдуллина туган якны өйрәнү музеен оештырган.
Моның өчен ул 2 тирмә сатып алган. Шулай итеп, уникаль карагачларны күрү өчен төрле төбәкләрдән килгән кунакларга якташларның үткән тормышы белән дә танышырга мөмкинлек бирә ул. Комсомольцы одели вот такие платья. Авыл комсомол кызлары узган гасырның 30-нчы елларында менә шундый күлмәкләр кигәннәр. Якалары ачык булган. Һәм башларындагы яулыклар да кызыл төстә булырга тиеш иде ди экскурсияны алып баручы. Узган гасырның 50-нче еллары уртасына кадәр җирле халыкта савыт-саба нигездә агачтан һәм балчыктан ясалган иде ди Клара Хаттап кызы. 1955 елда Белорет шәһәрендә алюминий савытлар чыгарыла башлый. Безнең ата-бабаларыбыз үзләре ясаган балчык, агач савытларын ташлый башладылар. Мин киресенчә аларны җыйдым да җыйдым. Кымыз өчен савыт имәннән, ярма ваклагыч карагыштан ясалган. Бу әйберләрне ул авылдашларыннан җыйган. Башка авылларга да йөреп, хуҗалыкларында инде кирәкмәгән әйберләрне китереп, мәктәптә музей булдырган. 1977 елда мәктәптә музей ачтым. Район мәктәпләре арасында ул 2нче музей иде. Шүп җыясың дип директор еш кына тәнкыйтьле иде дип искә ала 41 ел укытучы булып эшләгән Клара Хаттап кызы. Барлык экспонатларны да үз өенә алып кайтырга туры килә аңа. Уникаль карагачларны үз саклауына алгач, аларны бирегә күчереп, монда музей ача. Гасырлар буе үскән агачларны карарга төрле төбәкләрдән килгән сәяхәтчеләр җирле халыкның үткән тормышы белән танышалар. Ветеран педагог шулай ук аларга бу җирнең күренекле кешеләре турында, илдәге тарихи вакыйгаларның туган авылында чагылышы турында да сөйли. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматларым менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Кешеләр үзара аралашып яшиләр, сөйләшәләр, аңлашалар, бәхәсләшәләр, фикер алышалар. Авыру табиб белән, укытучы белән, егетләр кызлар белән аралаша. Син дустың белән очрашасың. Аралашуның билгеле бер кагыйдәләре, нормалары була. Алар буыннан буынга тапшырылып килә. Ләсән, минем уйлавымча, менә бу аралашу әдәпләрендә иң төп канун ул пәйгамбәребезнең бер хадисе кебек. Ул булай дигән: катлауландырмагыз, җиңеләйтегез, шатландырыгыз, биздермәгез. Алтын сүзләр. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле җәмәгать, бүген без аралашу кагыйдәләре турында сөйләшербез. Бер гыйбрәтле хикәядә туктап каласым килә. Яшәгән ди булган ди бер падишах. Көннәрдән бер көнне ул падишахка төш керә. Моның бөтен тешләре кыелып бетә икән. Һәм ул төш юраучыны чакырта. Төш юраучы аңа: "Я, падишах, төшең шул хәтле начар. Син бөтен туганнарыңны югалтачаксың", дип әйтә моңа. Падишахның бик күңеле төшә, һәм аның ачуы чыга. Ул шушы төш юраучыны җәзалап үтерергә куша. Һәм икенче төш юраучыны чакырта. Әтигесе: "Я, падишах, синең төшең шул хәтле яхшы. Син шул хәтле озак яшәячәксең. Хәтта бөтен туганнарыңның да озынрак, озаграк", дип әйтә. Һәм падишах моны бүләкләргә куша. Карагыз әле, җәмәгать, шушы ике төш юраучы шул ук бер әйберне төрлечә әйтәләр. Һәм нәтиҗәләре дә төрле. Шулай итеп, хөрмәтле җәмәгать, сүзләребезне, хисләребезне дөрес итеп, хикмәт белән җиткерә белү шул хәтле әһәмиятле. Кайбер чакта без хисләребезне тәнкыйтьләү аша җиткерәбез. Мәсәлән, "Син мине борчыйсың. Хәзер үк әйберләреңне җый", дип куябыз. Ә бит ул кешене кимсетә. Аны башкача да әйтергә мөмкин. Мәсәлән, "Моның өчен мин бик борчылам. Өйдәге тәртипсезлек минем кәефемне төшерә. Туганнарың белән, яраткан кешеләрең белән шушы рәвештә сөйләшү араларны бозмый. Ә кемнең озын гомерле, бай яшисе килсә, ул туганлык җипләрен сакласын", ди Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям. Шулай итеп, хөрмәтле җәмәгать, хисләребезне, сүзләребезне дөрес итеп, хикмәт белән җиткерергә өйрәник, тырышыйк. Һәм бүгенге көннән әйткән сүзләребезгә, сөйләшүебезгә анализ ясый башлыйк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.
Тамашачыларыбызны кызыксындырган актуаль сорауларның берсе ул капиталь ремонт, төрле коммуналь хезмәтләр, ташламалар. Күп кенә сорауларга белгеч фикере кирәк. Безнең юристыбыз Лейсан Халикова шундый сорауларга җавап бирә. Һәм әлбәттә үзегезне кызыксындырган иң мөһим сорауларга җавап табарсыз дип өметләнеп, сәхифәбезне тәкъдим итәбез. Күп кенә сораулар туа, менә бу капремонт турында, ягъни менә безнең күфатырлы йортларда без капремонт өчен түлибез. Һәм күп кенә сораулар килә безнең күбрәк пенсионерлардан. Аларга нинди льготалар каралган соң? Шул турыда сөйләш көтәрбез. Безнең дәүләт ягыннан бу менә бу компенсацияләнә инде, ягъни менә бу без бит инде күп фатирлы йортларда капремонтка түлибез. Аны әлбәттә кешеләр түли, ләкин кайбер категорияларга безнең менә бу льгота формасында инде алар компенсацияләнә. Ягъни ул акчалар кире кайтарыла дип әйтергә кирәк. Һәм инде без бүген сөйләшербез нәкъ менә пенсионерлар кагылышларын. Безнең инде менә бу льготага кемнәр заявление языла. Ул инде безнең пенсионерлар менә бу 70 яисә тагын да өстенрәк яшькә җиткән пенсионерларыбыз. Бу инде монда инде безнең бөтен пенсионерларга түгел, монда инде күбрәк кагыла бер үзе яшәүче пенсионерлар, кемнәр мәсәлән 70 яшькә җитеп, үзләре генә яши, кемнәр эшләми, чөнки эшләгән кешегә льгота шулай ук бирелми. Һәм инде мәсәлән моңа бу категориягә кергән ки мәсәлән пенсионер, башка пенсионер белән яшәүче, әйтегәндә яисә инвалид белән яшәүче пенсионер булырга мөмкин. Ул очракта инде аларга бирелә 50% льгота. Монда тагын икенче категорияне әйтергә кирәк. Монда инде зурак яшьтәгеләр керә. Бу инде 80дә һәм өстенрәк булганнар. Яисә ягъни инде 80 яшь туа икән, ул очракта инде аларга льгота 50% түгел, аларга инде 100% компенсация каралган. Моның өчен нәрсә эшләргә кирәк соң? Моны инде безнең әлеге хезмәтне безнең күрсәтә инде республика материаль ярдәм центры. Анда шуңа заявление язарга кирәк була. Моны инде сез ясый аласыз МФЦ аша. Бүтән документларыгызны анда илтеп бирәсез һәм сезгә ул компенсация әгәр сезгә чынлапта бу категорияга керәсе икән, сезгә чынлапта тиешле икән, ул очракта инде компенсацияны ясыйлар. Монда инде документлар кирәк сезгә заявление реквизитларыгыз белән, үзегезнең паспорт, әлеге фатирда мәсәлән, әгәр дә ул фатир сезнең үзегезгә кагыла икән, шул турыда документ кирәк. Һәм инде әгәр дә сезнең белән кемдә булса яши икән, аның турында да информация кирәк була. Гөмбә элек-электән безнең халыкның яратып кулланылган ризыгы. Ул кеше организмы өчен бик файдалы булса да, бик зыян да китерергә сәләтле. Татарстанда гөмбәләр сезоны, әмма кәрҗин тутырып гөмбә җыеп кайтырга ниятләгәндә кайбер кагыйдәләрне истә тотырга кирәк. Һәм аларның иң мөһиме гөмбәне бар тик белгән кеше генә белгән урыннан гына җыярга һәм эшкәртергә тиеш дигәнен онытмасак иде. Гөмбә дигән тынлык, табигать, урман күз алдына килә. Халык арасында гөмбәгә йөрү бик популяр шөгыль. Сезонны апрельдән алып октябрь азагына кадәр дәвам итә. Кайбер төбәкләрдә хәтта ноябрь урталарына кадәр сузыла. Димәк, тыныч ауга беренче кар яуганчы йөрергә була. Гөмбәне танучылар аны шикләнми генә җыя. Шулай да араларында ялганнары эләгү куркынычы бар. Әгәр дә үзегез җыйган яки сатып алган гөмбә белән агулангансыз икән, алдагы киңәшләр сезгә ярдәмгә килер. Әлеге билгеләрдән агулануны танып була. Основные симптомы отравления грибами – это... Гөмбә ашаганнан соң 5-6 сәгать үткәч кешенең эше авырта башлый. Ул еш кыса, аның эше китә. Тән температурасы бу очракта күтәрелми. Икенче көнгә кеше үзен әйбәт хис итәргә мөмкин. Хәлем яхшырды дип табибка да бармый. Өченче көнгә организмның сусызлануы башлана. Төгәл гөмбә белән агуланган очракта бавырга зыян килә. Бу вакытта кешенең гомеренә куркыныч яный. Агулану билгеләре ачыкланса, кичекмәстән ашыгыч ярдәм чакырырга кирәк. Обязательно нужно вызывать скорую медицинскую помощь. Ярдәм килгәнче үзлектән аш казанын юарга була. Күп итеп газсыз чиста су эчәргә кирәк. Кешенең авырлыгына карап 10 килограмм авырлыкка бер төймә чистарткыч күмер яки башка абсорбентлар эчәргә мөмкин. Ашыгыч ярдәм чакырмасагыз, үзлектән хастаханәгә махсуслаштырылган кискен агулану бүлегенә мөрәҗәгать итә аласыз. Мондай очракта бары бер киңәш: үзегез таныган гөмбәне генә ашагыз. Чөнки алар гөмбәне юл кырыеннан, зур заводлар яныннан җыйган булырга мөмкин. Андыйлары шулай ук зарарлы.
Ә кибеттә сатыла торган гөмбә белән агуланып буламы? В магазинах продаются грибы, которые прошли проверку. Кибеттә тикшерү үткән гөмбәләр генә сатыла. Әгәр хроник ашказаны җәрәхәте бар икән, бу кеше сатып алган гөмбәдән дә зыян күрергә мөмкин. Агулану билгеләре шундый ук. Тагын шундый ялгыш фикер бар. Алкоголь гөмбә агуын нейтральләштерә диләр. Әгәр агулангансыз икән, алкоголь киресенчә клиник хәлне начарайта гына. Гөмбәнең составында зур күләмдә хитин бар. Ашказаны аны эшкәртми. Шунлыктан гөмбә ничек керә, шул килеш эшкәртелмичә чыга да. Димәк, организмга бернинди файдалы матдәләр бирми ди белгечләр. Кеше бары тик эстетик ләззәт кенә ала. Файдалы ризык ашыйсызмы, әллә ашаганда ләззәт кенә аласыгыз киләме? Моны бары сез хәл итәсез. Сәламәт булыгыз. Көз бик бай, мол ел фасылы. Ул безне төрле нигъмәтләр белән иркәлим. Кабакларда өлгерде. Кабакның иң зурданы аның составында, витаминнар һәм кератинның күп булуында. Баскетбол тобына ашаган бу итләш яшелчәдә балалар өчен кирәкле D витамины күп булуында онытмаска кирәк. Һәм шунысы да мөһим, табиблар бит инде киңәш итә гадәттә яшелчә, ит ашагыз диләр. Менә шуңа күрә хәзер инде нинди яшелчәгә өстенлек бирем икән дип аптырыйсы түгел, кабак бик урынлы булачак. Бакчадагы бөтен җиләк җимеш тә яшелчә дә витаминнарга бай. Шуларның берсе кабак. Ул безнең ашказаны өчен бик җиңел ризык. Кабакның туган җире Мексика. Биредә галимнәр аның борынгы орлыкларын эзләп тапкан. Тикшерүләр барышында табылдыкларга 7000 ел элек икәнлеге ачыкланган. Кабак 90% судан турса да, анда витаминнар, аминокислоталар, оксым, углеводлар күп. Айрым алганда яшелчәдә А, С, Е, Д, П, П, К, Б төркеме витаминнары һәм сирәк очрый торган Т витамины да бар. Кабак фтор, магний, бокыр, кальций, цинк, марганец, фосфор, йод кебек минералларга бай. Өстәвенә кабак бүлмә температурасында озак саклана ала һәм файдалы үзенчәлекләрен озак вакыт югалтмаска мөмкин. Кабак метаболизмны нормага китерә. Т витамины булу сәбәпле организмның май күзәнәкләре туплануга каршы килә. Шуңа күрә диетологлар кабакны еш ашарга киңәш итә. Калий югары булу сәбәпле бу яшелчәне куллану йөрәк кан тамырлары системасы өчен яхшырта һәм гипертония куркынычын киметә. Диетологлар кабак майын бавыр, бис, ут куыгы эшчәнлеген яхшырту өчен кулланырга киңәш итә. Кабак майын рационга кертү иммунитетны ныгыта. Ши кабактан чыгарылган сок кышкы чорда гриппны һәм солкын тию авыруларын профилактикалау өчен файдалы, чөнки ул бик яхшы антиоксидант. Кабак тән тиресе өчен дә бик файдалы. Әлеге яшелчәне кулланып, бергәләп скраб ясыйк әле. Моның өчен кабакның бер өлешен кисеп алабыз һәм аны угыч аша чыгарабыз. Марля алып суын сыгабыз. 2 чәй кашыгы дөге уны салабыз һәм болгатабыз. Скраб әзер. Калган кабактан маска ясыйбыз. Моның өчен 1 аш кашыгы бал салабыз, шуның өстенә 1 чәй кашыгы жожаба майын өстибез, болгатабыз һәм маскабыз әзер. Чиста биткә иң элек скраб сөртеп, биткә массаж ясыйбыз. Юып төшерәбез һәм масканы сөртәбез. 20 минут тотабыз һәм юып төшерәбез. Сау, сәламәт булыгыз. Республикабызның бай тарихлы, уңган халыклы районнары белән таныштыруыбызны дәвам иттерәбез. Бүген безнең студиябызда Азнакайдан килгән кунаклар. Дамир әфәнде Гыйләҗев, Азнакай районы башкарма комитеты җитәкчесе орынбасары, Гөлсинә ханым Хафизова, Азнакай районы мәдәният идарәсе җитәкчесе һәм баянчы музыкант Илһам Шакиров. Сәлемсез, хәерле көн. Кунаклар, хәерле көн. Ни хәлләр килеп җиттегез, Азнакайда ниләр бар? Аллаға шүкір, мен әші қорғаштың бек иртен тұрып, таң атқанша сізге елға шақты. Біз әйінде ғырур, мен әші шатыртаулы, халық бет, мен әші шатыртаулы. Шатыртауыннан ғырур, қызмет сөйшен Азнакай халқынан иртен таңнан сізге, әм жымқыриятыбыз халқына әйінде терен сәлемнәрі біздің өп келдік. Азнакай турында, Азнакайның халқы турында, анда ғырур ғадетлер турында дейіп бірнеше сөз әйіндершірге, бірнеше сөз аңлатырға дейіп келдік сізге. Нинди соң Азнакай халыққа? Ғырып ғадетлері ниндирек? Нәрсесі білен айрылып тұра сіздің район? Біріншіден, өзі біздің мәшһүр язучыбыз, халық язучысы Марсель Галиев әйткәндәй, ул бик ғырур, ул бик мақтаншы халық. Аның мақтанырлығы да бар бит. Мақтанырлығы бар, чөнки чыннан да моны басым ясап әйтергә кирәк инде, бик эшчән, шушындай тату 34 милләттән торган Азнакай районы бүгенге көндә.
90% ягыны татарлар булса инде, калганнары 33 милләт безнең бүгенге көндә бик матур итеп кулга кул тотынып, әйбәтләп үзләренең гореф-гадәтләрен, үзләренең тарихларын саклап бүгенге көндә тормыш итәләр, эшлиләр, хезмәт итәләр. Һәм шундай бер феномен да бар, менә күп милләтләр яшәгән карамастан, Азнакайда татарча гына сөйләшәләр. Бөтен җирдә иде, хәзер ничек торгансын белмим. Беләсезме, татарча сөйләү генә дип кую бәлки әзрәк тә, әдәби татарча сөйләү дигән әйберне өстәргә кирәктер. Шуннан да татарның инде миңа калса инде аның җимеше дә менә чын татарлыкны саклап калган, аның гореф-гадәтләрен, аның инде йолаларын саклап калган районнарның, әлбәттә андый районнар күп, шундай районнарның берсе Азнакай районы дип без әйтәбез. Һәм әлбәттә инде районда тәкъдим итәчәкбез, Аллаһ бирсә, бу җомга көнне Казан башкалабыз халкына. Әйе, бик зур рәхмәт, менә безне чакырдылар 15 көнне, җомга көнне инде без үзебезнең 300-дән артык үзебезнең үзешчән хезмәтчәннәребез белән үзебезнең мәдәният сараена, Ленин исемендәге мәдәният сараенда үзебезне күрсәтергә дип киләбез инде. Шуннан да күрсәтерлек әйберләребез бар бүгенге көндә. Менә рәхим итеп инде сезне чакырабыз, Казан халкын чакырып калабыз, шушы үзебезнең якташларыбызны һәм башка халыкны чакырабыз. Гөлсинә ханым, мәдәни программасына килгәндә, менә бу чараның нәрсәләр күрә алачак Казан халкы? Без инде мәдәният идарәсе, бөтен Азнакайлылар, Чатыртау кунак җыя исемле зур программа белән киләбез. Ул безнең ике өлештән торачак. Аның инде бер өлеше интерактив күргәзмәләр булса, икенче өлеше инде безнең инде Азнакайда яшәп иҗат итүче иҗат коллективлары катнашында, шулай инде бүгенге көндә республикада билгеле булган артистларыбыз катнашындагы зур концерт булачак. Әлбәттә инде шәхесләребезне дә барлыйсыздыр, алар да кунакка чакырылудыр. Беләсезме, шәхесләрне барлыйбыз, әлбәттә алар үзебезнең инде мәркәзебездә яшәүчеләр, күрше тирә шәһәрләрдә яшәүчеләр. Гомумән шәхесләрне барлауга караганда Азнакай районы без шактый гына саллы гына эш алып барабыз бүгенге көндә. Тарихын бүгенге көндә барлыйбыз, шәхесләребез кайларга таралган, шуларны айрым бер китап чыгардык аның турында инде, менә Азнакайның тарихы турында без айрым бер әйтергә кирәк инде зур игътибар белән менә бүгенге көндә 34-36 китабы чыгып бара. Бу инде тарихка кирип киткәчтән инде ул авыллар тарихы да, шәхесләр тарихы да әйтәсем килә инде җыеп кына бу өлешкә зур игътибар бирәбез. Гөлсинә ханым, әмнә Азнакайда Азнакайны таныта торган иҗат коллективлары күпме? Театр коллективлары? Әйе, безнең инде Азнакай халык театры бик зур тарихы булган коллективларның берсе, шулай ук Россия Федерациясының атказанган коллективы Җанашым фольклор ансамбле. Безнең инде күп кенә ансамбльләребез инде халык исемен йөртәләр. Алар инде безнең татар гына түгел, рус, чуаш, башкорт, татар коллективлары булачак. Шулай ук инде без инде балалар сәнгатенә дә зур игътибар бирәбез. Азнакай сәнгать йортыны инде бүгенге көндә инде күп кенә, мәсәлән, Созвездие йолдызлык фестиваленең гран-приена ия булган инде Бәхет, Фантазия, Лилия кебек ансамбльләр булачак. Бездә инде танатлар бик күп, барлык казанлыларны чакырып калабыз, безнең иҗатыбыз белән танышырга. 15-дә димәк кайда җырашабыз инде? Ул безнең мәркәзебезнең Ленин исемендәге мәдәният сараенда була. Безгә якын икән, барып карарга кирәк. Уңышлар теләп калабыз. Киләчәктә дә Азнакай шулай матур булып, флагман булып, байракчы булып, алдан барсын. Бик зур рәхмәт. Һәм әлбәттә инде әңгәмәбезне тәмамлап, теге Станиславскийның кагыйдәсендә, әгәр дә сәхнәгә мылтык эленгән икән, ул атарга тиеш дигәндәй, әгәр дә без гармун күргәнбез икән, аның тавышы һичшиксез яңгырарга тиеш. Илһам, сүз сезгә. Җайлы гына матур гына биюләр белән әңгәмәбезне төгәллибез. Уңышлар сезгә. Соңгы вакытта төрле витаминнар комплекслары шул дәрәҗәдә популярлашты ки, халык берсеннән-берсе уздыра витаминнар эчә. Бигрәк тә көз-кыш айларында аларны күбәйтәләр. Менә балаларга шул кадәр витаминнар эчү мәслихәт микән? Моны әлбәттә белгеч кенә әйтеп бирә ала. Сау сәламәт, акыллы, тәртипле, игътибарлы бала һәрбер әтиянинең хыялы. Әлбәттә, бик күп нәрсә тәрбиядән, көн тәртибеннән, баланың һәм әтиянинең кәефеннән тора. Тик тагын бер бик мөһим мизгел бар. Бу витаминнар. Бүген сүзебез шул хакта.
сегодняшний день мы хорошо знаем. Бүгінгі күндә балаларға физик һәм ақыл үсеше өчен витаминнар бик кирәк. Чөнки витаминнар югары биологик активлыкка ия. Алар организмдагы барлык процессларда да катнаша. Витамин вита, ягъни яшәү сүзеннән алынган. Димәк, төгәл тәрҗемәдә алар яшәү өчен кирәк булган маддәләр дигәнне аңлата. Көндәлек тормышта балалар витаминнарны ризыктан алырга тиеш. Ләкин моның өчен аларның рационы төрле булу шарт. Мәсәлән, шундый кагыйдә бар. Тәлинкәдә 5 төрле төс булырга тиеш. Димәк, бер тапкыр утырып ашаган вакытта бала 5 төсле ризык ашарга тиеш дигән сүз. Әлеге кагыйдәне үтәп әзерләнгән ризык баланы барлык кирәкле витаминнар белән дә тәэмин итәчәк. Витамины должны поступать в организм ребенка с самого первого дня жизни. С витамины көчле антиоксидант. Ул иммун системасы эшчәнлегендә катнаша. Организмга тимерне үзләштерергә, коллаген барлыкка китерергә, канның куелыгын контрольдә тотарга булыша. С витамины җитмәгән балаларның үзенчәлекләре шунда. Алар еш авырый, аз гына бәрелдән дә тәннәре кара янып чыга. B6 витамины нерв системасы эшчәнлегендә иммунитет формалашу, эритроцитлар ясалуда катнаша. Әлеге витамин җитешмәгән балаларда неврологик тайпылышлар һәм аз канлылык, анемия күзәтелергә мөмкин. А витамины исә буй үстерү, скелетта булган барлык процесслар, иммунитет һәм күз күреме өчен әһәмиятле. Әлеге витамин җитмәгән очракта балалар начар күрә башларга мөмкиннәр. Шулай ук әлеге балаларның салкын тиеп, еш авырулары да ихтимал. D витамины һәр кешегә таныш. Аның төп вазифасы гәүдә һәм сөякләрне формалаштыру. Әгәр дә әлеге витамин балага җитмәй икән, аңарда рахит һәм сөякләр кәкрәюе күзәтелергә мөмкин. Күп кенә витаминнар баланың иммун системасы формалашуда катнаша. Шуңа күрә витаминнар җитешмәү иммунитетның көчсезләнүенә китерә. Әлбәттә, балада нинди витамин кытлыгы барлыгын һәм әлеге витаминны ничек дөрес үзләштерүне бары тик табиб кына әйтә ала. Әмма шуны да онытмыйк. Дөрес туклану һәм көн тәртибен, йокыны контрольдә тоту монысы әти-әниләрнең бурычы. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, тапшырыбызны дәвам иттерәбез. Кунакхана сәхифәсенә рәхим итегез. Студиябызда бик кызыклы кунак бар. Ялкын журналының баш мөхәррире Илназ Фазуллин белән әңгәмә кырабыз. Хәерле көн, дустым. Исәнмесез. Илназ, ялкыннар булгач бары ялкын турында сөйләшмичә булмый. Безнең стәлдә 2 ялкын журналы тора. Алар безнең иске саннармы, яңа саннармы? Бары кызыксынасы килә. Менә сентябрь саны яшьләргә ниләр белән кызыклы булачак? Әйе, тамыртак бер исәнмесез. Мин бүген алып килдем махсус җәй айларында чыккан саннарны. Һәм аның тышлыкларында әлеге саннарның блогерлар. Һәм шуңа күрә бүгенге теманы да шул блогерларга багышларга теләгән идем инде. Чөнки ялкын журналы әлбәттә без ай сайын чыгабыз. Безнең иң кызыклы язмалар урын ала. Аның турында һаман сөйләсәм дә, шул ук сүзләр инде бар, укыгыз, журналны алыгыз. Менә үзебезнең проект турында, ул шәп блогер дип атала. Шәп блогер, асылы яны бик гади, без яшьләргә, үсмерләргә үзләрен блогер буларак сынап карарга теләгән, бәлки инде кемдер инде үзен блогер булып, үзләренең аккаунтларын алып барган, ләкин ничек иттереп дөрес алып барырга, кайсы якка юнәлдерергә белмәгән шундый яшь блогерларга дип әйтәм, мин кабатланам, шуларга ярдәм итү максатыбыз. Бу проект безнең инде ел башыннан башланды. Biz инде яз айларында күп мәктәпләргә йөрдек. Чаллы шәһәрендә, Түбән Кама, Казан шәһәрендә әлбәттә районнарда булдык. Кукмара, Актаныш, Саба һәм башка районнарда булып, мәктәпләргә йөреп, андагы шушы актив балаларны эзләп, табып, шушы проектларны сөйләп йөрдек. Җәй айларында без лагерьларда күп вакытыбызны уздырдык. Лагерьлар буенча шулай ук йөреп мастер-класслар уздырдык. Сентябрьдан инде башлап бүтән кеше мәктәпкә кайтты, уку башланды, кемнеңдер яңа сезоны башлана, кемнеңдер уку эшере башлана. Безнең дә инде шушы шәп блогер проектының укыту этабы башланды. Үзебезнең студияда төрле шәп спикерларны инде бүгенге көндә танылган блогерларны чакырып, алар мастер-класслар уздыралар, һәм алар инде алар катнашында, безнең кураторлар катнашында төрле роликлар эшлиләр. Шулай итеп, сентябрь һәм октябрьнең уртасына кадәр әлеге дәресләрне алып барырга исәплибез без. Ә монда катнашучылар күпме? Монда безнең 200-дән артык гариза килде, катнашучылар. Без беләсезме, аны башта
яшьләргә генә кызык булыр дип уйлаган идек. 14 яшьлекләр, 14-тән алып 20-гә кадәр дигән әлеге проектның яшь чикләрен. Тик анда иң өлкән катнашучыга анда 49 яшь. 49 яшьлек кешеләр дә бар. Алар үзләренең Алар да үзләрен яшь дип саный инде. Яшь блогер дип саныйлар. Яшь блогер дип санагач, алар шулай катнашалар. Әлбәттә, бу 200-дән артык кешене җыеп бетереп булмый безнең кичкенә генә студиягә дип әйтгәндә, Ялкын студиясына. Шуңа күрә без аларга онлайн кушылырга тәкъдим итәбез. Чөнки дәресләр офлайн, шушы студияда барган дәресләр, шулай туры трансляция алып барыла онлайнда, һәм сакланада YouTube'та. Шуңа күрә катнашучылар рәхим итсеннәр. Әле бүген дә инде ссылка аша кирип карый алалар. Бүген дип әйтүем инде шушы дәресләр барган вакытта. Ул безнең сишәмбе һәм җомга көннәренә узачак. Дәресләр булгачтан бит инде аның укытучылары да бара. Кемнәр өйрәтә, һәм нәрсәгә өйрәтәләр? Без шәхсән мин үземне блогер дип санамыйм инде. Редакция хезмәткәрләре без журналистика буенча дәрес бирә алсак та, блогерлык буенча әлбәттә аның белгечләре, шушы өлкә белгечләре кирәк. Шуның өчен анда да нәкъ менә әлеге блогер үзләрен бүген көндә инде яхшы блогерлар, күп аудиториялы блогерлар чыгыш ясаячак. Шулай ук анда әле сәхнә теле буенча да безнең дәресләр көтелә. Шулай ук аннары этника буенча да дәресләр көтелә. Чөнки блогерлар, әле әйтеп китәсем килә, үзенчәлеге дә шушы проектның. Ул үзләренең блогларын, аккаунтларын милли темага багышларга теләүчеләр өчен бигрәк тә файдалы булачак. Монда төрле бүген көндә инде үзләренең блогларын нәкъ милли телдә алып барган блогерлар чыгыш ясый. Шуңа күрә темалар төрле, рилс ясау буенча аерым белгеч киләчәк менә шушы көннәрдә. Әйткәнемчә инде сәхнә теле, актерлык, үзләренең лидерлык максатларын, лидерлык теләкләрен дип әйтгәндә сыйфатларын булдырырга, үстерергә теләүчеләр чыгыш ясаячак. 10 тема һәм аларның һәрберсе аерым 10 спикер булачак, һәм алар һәрберсе аерым темага чыгыш ясаячак. Шуңа күрә кызыклы, бүген дә катнашып була әйткәнемчә, кушылырга әле мөмкинлек бар. Беренче дәресне менә безнең башладылар Раил Арсланов, без аны хижина музыканты дип беләбез инде. Ул ялгышмасам бүген көндә Татарстандагы иң күп язылучысы булган YouTube блогерыбыз безнең. Аның инде язылучылары Татарстанга түгел, Россия һәм дөнья күләмендә дә бар. Менә ул бик шундый файдалы чыгыш ясады. Аннары безнең булды Кукмара кызы бүген көндә Казан интересная аның блогы, Казан турында, Казан төрле кызыклы урыннары турында сәхифәсен алып барган Русина исемле блогер килеп чыгыш ясады. Һәм алга таба да әле көтелә шундый кызыклы спикерлар. Без барысында анонс ясап барабыз үзебезнең сәхифәләребездә, Ялкын сәхифәсендә, Шәп блогер сәхифәсендә анонслар булып торачак. Минем аңлавымча инде бу менә яшьләрнең килде китте әйбер белән генә шөгыльләнмичә, клипча уйлаудан бераз гына алып китеп, нидер мәгънә, миллилек, тирәнлеккә алып керү. Бусы бигрәк тә мөһим, бик зур рәхмәт сезгә, уңышлар. Сән саулыгыз, рәхмәт. Без тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Иң файдалы транспорт велосипед. Ул мускулларны ныгыта, йөрәк кан тамырлары системасына, сулыш юлларына файдалы икән. Без Урам Экстрим паркында. Бүген без сезнең белән тагын бер экстремаль спорт белән танышачакбыз. Ул да булса BMX. Киттек. BMX инглиз теленнән Bicycle Motor X. Велосипедның бер төре. Аны мотокросс сөючеләр күнегүләр өчен уйлап тапкан. Соңрак BMX махсус спорт төре буларак аерылып чыккан. Ул берничә дисциплинага бүленә. Шуның өчесе Олимпик спорт уеннарына кергән. Бу BMX Freestyle, BMX Dirt һәм BMX Racing. Казанда да бу спорт белән шөгыльләнүчеләр шактый. Урам паркы яшьләр кайный торган үзәк. Урам мәдәнияте һәм иҗатының урыны нәкъ монда. Матур заманча трассаларда ел дәвамында күнегүләр уза. Һәм ачык, һәм ябык трассалар да бар. Санкт-Петербургтан килгән кунак Андрей Мельников та Урам паркында йөрде һәм ул менә нәрсә ди. Как раз недавно год исполнился парку ССА, у нас аналогичный парк, но в миниатюре. Безнең экстрим паркка 1 ел булды. Урам паркы кебек, ләкин кечерәк, күпкә кечерәк. Анарчыда Санкт-Петербургта парклар бар иде әлбәттә. Әмма хәзер экстремалларның Мәккәсе
чагында Европада да иң зур парк Казанда дип әйтәләр. BMX велосипедларының төп үзенчәлеге һәм аермасы 20 дюйм зурлыктагы тәгәрмәчләр һәм бер генә тизлек булуы. Төрле йөрү стиленә карап, велосипедлар бер-берсеннән әзрәк аерылырга да мөмкин. Велосипедлар бик җиңел. Короче, легкий велик, это раз, и он коротенький. Иң беренчедән, ул бик җиңел һәм кыска, кечкенә. Аны әйләндерергә җиңел, трюклар ясау өчен ул гаять ипле. Кыскасы, ул йөрер өчен түгел, трюклар ясау өчен каралган. Казанда экстремаль BMX спорты буенча күп кенә секциялар эшләп килә. Төрле яшьтәге кешеләр килә. 4 яшьлек балалар да, яшүсмерләр дә, кайчак ата-аналары да кушыла. Монда төрле трюклар ясарга өйрәтәләр, ярышларга әзерлиләр. BMX-ка йөрергә теләүчеләргә нәрсә кирәк? В первую очередь защита. Беренче чиратта саклау әсбаплары. Тренер. Шартлар бездә инде тудырылган. Һәм теләк, бары тик зур теләк кенә сорала. BMX спорт Россиядә, аеруча Казанда да бик популяр. Урам экстрим паркында ел сайын BMX фристайл буенча Россия чемпионаты уздырыла. Безнең спортчылар Олимпия уеннарында катнашалар. 2021 елның августында Токиода райдер Ирек Ризаев BMX фристайл дисциплинасында 6-нчы урын ала. Шәп бит әйме? Алда табада зур уңышлар. Казан бит спорт башкаласы. Һәр яңа көн гомер китабының укылырга тиешле бер бите соңгы ноктасына кадәр укымыйча ябып куеп булмый ул битне. Фәнис Яруллинның бу шигыренә кушылып, аның һәр бите уңай, матур вакыйгалар белән тулсын иде дип телибез. Нурлы көзләр тормышыгызга тагын да ямь өстәсен дигән теләктә. Сау булышабыз.